Гүлнур Ойзат. Туқмақ. Шешек әнисінің йымылған сыңар күзін аштырмақшы болып, ұзақ азапланды. 5 яшьлек собыйға бүлмәдәгеләрнең сүз әйтергә батырчылыгы җитмәде. Җилфердәп торган бөдрә чәчләре өстенә күзләре төсле үк зәп-зәңгәр бантлар куйган шешек әнисе яткан карават тирәсендә әйләнеп-мәйләнә. Әнисенең әле марле белән уратып бәйләнгән уң күзенә сак кына кагылып куя. Әле йымылган икенче күзеннән үбеп ала. Әнием, кара әле. Шибәр апа миңа нинди матур күбәләкләр алып кайткан. Кара инде. Аш инде күзеңне. Абу итмәгән күзеңне аш инде, әнием. Тәне акрынлап суына барган Мәдинә генә бернинди хәрәкәтсез ятуын дәвам итә. Шешек аның сайын үзгәләнеп әнисенә эндәшә. Әнием, син бит әйткән идең, Шибәр апалар кайткач, торам тәмнушкалар пешерәм дип. Инде, әнием, Шибәр апа кайтты бит. Тор инде. Минем бик тә ашыйсым килә. Бик тә. Кайчак елап әнисен җиңәргә өйрәнгән кызчык үксергә тотына. Халисә собыйны кочагына алып тынычландырырга тырыша. Әйдәле, матурым, ни ашыйсың килә икән? Хәзер бергә пешерәбез. Әниең азрак ял итсен дип, кызчыкны авыр хәсрәт баскан бүлмәдән алып чыгып китмәкче була. Шибәр апа, әйт инде әнигә. Бик озак ятты бит инде. Кичәдә минем белән чәй эчмәде. Бүген дә. Халисә сеңлесенең бу бөтерчек кызына ни дип җавап кайтарырга белмичә, шешекнең бөдрәләреннән генә сыйпап куя. Кызчыкны өйдән алып чыкканда, карашлары ишек алдында ниндидер токталар сойлап торучы кияүләре Айнурның кырыс карашлары белән очрашты. Хатын бу карашларда нәрсә тыкшынып йөрисең монда дигән сүзләрне күрде сыман. Айнур, шешегемнең бик ашыйсы килгән. Кечкенә өйдә чәй кайнатып эчерим әллә? Түзәр. Анасын күмеп кайткач, күршеләргә киреп ашар, диде ир. Халисә кияүләреннән бу кадәр үк салкынлыкны көтмәгән иде. 1 ел элек кенә 2-3 пакет кием салым, азык-төлек төяп кайткан Халисәне поезддан үзе каршы ала торган Айнурмысың бу? Халисә киткән чакта кияүнең кулына берничә меңлекне шудырганда да, көмеш тешләрен балкытып, авызы йыртылганчы елмаючы кияүме? Айнур, шешек алдында андый сүзләр әйтмә инде. Нинди сүзләр әйтмим тагын? Үлде бит анасы, белеп торсын. 1-2 сәгатьтән әнә теге тау башына илтеп тыгабыз. Аннан Мәдинәнең елаган тавышлары безгә кадәр ишетелмәс. Айнур! Нәрсә Айнур? Бик жәлләсәң үзең белә алып китәрсең, сургытыңа. Мин бу шәрелдеккә карап кына өйләнмичә тормам. Иртәгә үк Рауияне алып кайтам. Соңгы сүз шул. Айнур эчендәге бөтен ачуын кулындагы балтасына күчерергә теләдеме? Алдындагы бүкәнгә бар көче белән кизәнеп балтаны батырды. Шибәр апа, минем ашыйсым килә. Халисә шешекне күрше Индиягә алып кермичә булдыра алмады. Мәет булган йортта ашарга ярамаганлыгын собыйга аңлатып торуның мәгънәсе юк иде. Күршеләр бай тормыш белән яшиләр икән. Бизәкле тимер капканы ачкач та, хатын йорт эчендә торган 3 машинага карап алды. Безнекеләр кебек түгел булар. Айнур агрофермада комбайнда эшләсә дә, әллә ни кинәндерә алмый. Кулына бераз акча керүгә, авылдагы салырга яратучы хатыннар ягына кайыра. Тегеләренә шул гына кирәк тә. Айнурның акчасын туздырганчы юаткан булалар да, акчасы бетүгә капка артына күрсәтәләр. Сеңлесе иренең чит хатыннарда кунып, эче бисереп йөрүен 1-2 көн югалып торганнан соң өйгә кайткач, хатынның измәсен изүен гел апасыннан яшерә килде. Халисә бу хәлләрне белмәгәндә булыр иде. Тик Мәдинәләрнең күршесендә яшәүче Индия 2 көнлек шалтыраткач, эшеннән бер атнага ял сорап, утарлыга кайтты. Кияүләренә каршы алырга дип күпме генә шалтыратса да, Айнур телефонын алмады. Халисә 2 ут арасында янды. Ни булды икән? Мәдинә авырып китмәгәндер бит. Сыңгайда бернинди хәбәре булмады. Нишләп Индия дә, Айнур да телефоннан җавап бирмиләр. Халисә үзен юл буе борчып кайткан сорауларга җавап эзләп, Индияләрнең ишеген ачты. Исәннәрмесез? Халисә апа, кирегез әйдә.
Мин үзем дә сезне чәйгә алып чыгарга дип тора идем. Юлдан кайткан кешенең авызы кипкәндер. Инде ни хәл акыллым? Авыздан ризык китәрлекмени монда? Менә чәчәк хакына кирдем. Инде апа, минем бик ашыйсым килә, эчәсем дә килә. Әнинең дә эчәсе киләдер инде. Ә ул ята да ята, ашамый да, эчми дә. Индиянең күзләре яшьләнде. Сабыйны кочаклап, өстәл янына алып килде. Яле күрше кызы, менә монда утыр әле. Ә монда кунак апа утырсын дип, Хәлисәне дә өстәл янына чакырды. Чәчәк алдындагы тәлинкәдән кыстыбыйны алды да, бер Индиягә, бер Хәлисә апасына карап тора башлады. Аша, аша, сабыем, диде Индия. Чәчәк хатыннарны гаҗәпләндереп, кулындагы кыстыбыйны тәлинкәгә кире куйды да, кычкырып елап җибәрде. Хәлисә чәчәкне юатырга теләп: "Балам, бик ашыйсың килә иде бит. Күрше апаң әнә нинди тәмле кыстыбый пешереп куйган безгә. Яле, бергәләп кабып карыйк", дисә дә, кыз кыстыбыйга үрелмәде. Үкси-үкси: "Әнине абу иттерде ул. Яратмыйм, ашамыйм аны." Индия аптырап: "Мәдинә кыстыбыйны гел пешерә иде бит. Айнур да кыстыбый ярата иде. Чәчәк, сабыем, син дә ярата идең ич." "Яратмыйм, әтине дә яратмыйм. Ул диде дә чәчәк өстәл артыннан торып, өйдән чыгып китте. Хәлисә аның артыннан кузгалырга торганда, Индия туктатты. "Хәлисә апа, күршеләр тормышына тыгылу минем эш түгел. Әмма..." Хәлисә аптырап Индиягә карады. "Мин белмәгән хәлләр бар бугай монда." "Әйе, бар, Хәлисә апа. Бер атна элек ирем белән бозауларны ашатып йөри идек. Мәдинәнең бик каты кычкырган тавышын ишетеп, аларга йөгереп кирдем. Элек тә ишеткәле идем. Бу юлы күршем мине ярдәмгә чакырган төсле бик каты кычкырды. Өйгә керсәм, Мәдинә кан эчендә. Идән тулы кан. Мәдинәнең бите буйлап кан ага. Аны кочаклап елап торучы чәчәкнең өстендәге күлмәге дә кып-кызыл кан. Өнсез калдым. Айнур өйдә юк иде. Каяда булса чыкканмы белмим. Стенада эленеп торган аппак сөлгене краннан салкын су агызып чылаттым да, Мәдинәнең битенә куйдым. Сөлгене кызыл мичкәгә салып алдылармыни. Минут эчендә кызыл төскә кирде. Эй Раббым, күрше кәймән ничекләр генә ярдәм итим дим. Уң күз яны шишеп чыккан. Шигәсеннән кан саркый. Мәдинә җаным, ни булды дим?" "Үгез", диде ул калтырап. "Айнур каясың? Үгезегезне ул карамыймыни?" Шул чакта күлмәге канга буялган чәчәк кулыма килеп ябышты. "Күрше апа, әнигә әти сукты. Ул исерек. Ул мине дә төртеп җибәрде. Мин әнине кочаклагач: 'Әнием, елама инде. Мин сине бик яратам бит. Бик яратам. Син елама гына", ди сабыем. Үзе дер-дер калтырый. Иреннәрен каты итеп тешләгән күрәсең. Аскы ирене канап та чыккан иде. Мәдинәне идәннән күтәреп диярлек торгыздым. Соңгы арада булай да ябыккан гәүдәсе тагы да җиңләеп калган төсле тоелды. "Мәдинә, әйдә скорыйга шалтыратыйк җаным. Яраларыңны эшкәртерләр. Булай булмый бит инде. Менә чигәңдә кан укмашып тора дим." "Индия, юк. Скорый чакырганны белсә, Айнур сугып та үтерер" дип такмаклавын белде күршем. "Үтермәс, үзем илтешәм сине, чәчәкне дә үзебезгә алып чыгармын. Ничек булса шул, үз дигәнемә күндердем Мәдинәне." Күршем: "Аш бүлмәсенә җыештырып китим әле, ризык бит", дигәч кенә, кухнядагы идәнгә күзем төште. Анда тәлинкә ватыклары белән кыстыбыйлар тузып ята иде. Күршемә сорау биреп, йөрәген әрнетмәдем. Булай да билгеле, Айнур тагы эчеп кайтып, тавыш чыгарганы көн кебек ачык. Мәдинәнең куллары алтын бит аның. Ни пешерсә дә шул уңа, ашап туйгысыз була. Һәм монда күңел җылысы биреп пешергән шундый ризык идәндә ауный. Мәдинә белән икәү идәндәге, өстәлдәге кыстыбыйларны, тәлинкә ватыкларын җыештыргач, чәчәкне җитәкләп урамга чыктык. Мине үзебезнең капка төбендә көтеп торган иремә машина кабызырга куштым. Юлда сөйләшми генә бардык. Мәдинәнең булай да яралы йөрәген тетрәндерәсем килмәде. Хәлисә Индия сөйләгәннәрдән өнсез калып, туктаусыз елады да елады. Ниләр күрергә язган икән сеңлесенә? Бит аның шундый матур өметләре, хыяллары бар иде. Хәлисәнең күз алдыннан бала чаклары бер-бер артлы узып,
күңелен тагын да тутырдылар. Матур, шаян моңлы кыз иде Мәдинә. Мәктәптә укыганда бер генә кичәдә аңардан башка узмады. Аның башкаруында Гүзәлия җырын кат-кат сорап җырлаттыралар иде. Районда җыр конкурсында җиңеп кайтып килгән көнне очрашалар алар Айнур белән. Кызның кәефе шәп, сәхнәдә алган бүләкләре, чәчәк бәйләме белән конкурс дипломы кулында. Айнурның да вуз бетереп, диплом алып, авылларына кайтып барышы була. Машина руле артында дусты Харис. Юлдан очып канатланып кайтып килгән ике кызны күреп, машинаны туктата Харис. Уйный-көлә сөйләшү китә, кызлар да җавапсыз калмый. Әллә соң безнең авылда да концерт куясызмы? Минем укып бетергән хөрмәткә дим. Гармунчыларыгыз бармы соң? Безгә бит шәп гармунчылар гына уйный ала дип елмая ал сине. Айнур кызларга карап, менә иң бәхетле егет мин бүген. Кулда диплом, механик высшей пробы. Агроферманың бөтен техникасы минем кулда булачак. Кара әле, брат, әллә мәйтәм, диплом белән бергә әнәйгә киленде алып кайтып тоттырыргамы? Менә бит бер дигән кызлар ди. Харис та дустына ара-тирә күз кыскалап, аның белән килешкәнен белдерә. Эй, егетләр, шаяртмагыз әле. Менә бу бурылышта төшереп калдырыгыз. Моннан безгә ерак түгел дип куя Мәдинә. Айнурның башында нинди уй булгандыр? Харис машинаны тагын да кызулатып җилдерә башлый. Ул сине аны-моны уйлап тормый. Машина барган килеш ишеген кайырып ача да юлга тәгәри. Егетләр, сез нәрсә инде кеше үтерәсез бит дип кычкырып җибәрә Мәдинә. Харис каушап машинаны туктата. Мәдинәне ныклап кочаклаган Айнур Хариска кузгалырга куша. Юк, исән, әнә иштырып басты. Ярар, машинада кайтасы килмәсә, җәяү кайтсын. Ә сине Айнурларга алып кайтабыз. Всё, решено. Шулай бит, дустым? Әнәң җырларга ярата бит үзе дә. Тик сайрашсыннар, шулай бит? Мәдинә күпме ялынса да, машинаны туктатмый Харис. Алда таныш түгел авыл. Машина авыл башындагы 3нче йорт каршына килеп туктый. Көтү кергән чакка туры киләләр. Айнурның әнисе капка төбендә терлекләрен җыеп тора икән. Айнур машинадан төшә дә: "Әнәй, сиңа 2 бүләк алып кайттым. Берсе менә диплом, икенчесе сиңа килен" ди. Машинада бирешеп утырган кызны күреп, ана кеше куркып кала. "Улым, әллә?" дип сорарга өлгерми әнисе. Айнур машина эченнән Мәдинәне кулыннан тартып диярлек чыгарып та бастыра. Мәдинә куркуыннан ни дияргә белми, сүзсез басып торганда, Рауия кыз янына килеп: "Әйдә, балам, капка төбендә торма. Кешедән яхшы түгел. Әнә урам тулы халык, бар да көтү каршылый. Өйгә керик." Улының дуамаллыгын белгән ана ни Айнурга, ни Мәдинәгә артык сүз әйтмичә, өй ишеген ачып, яшьләрне алга уздыра. Мәдинә теләсә дә, теләмәсә дә, Айнурларда кунарга мәҗбүр була. Икенче көнне әнисе белән Мәдинәне машинага утыртып, әти-әниләреннән кызның кулын сорарга баралар. Мәдинә әти-әнисенә булган хәлләрне сөйләргә дә өлгерми кала. "Равия, минем Айнурдан башка балаларым булмады. Бик яшьли тол калып, ялгызым үстердем улымны. Риза булсагыз, Мәдинәне кызым кебек күреп торыр идем. Каршы килмәгез инде" дип ялына. Яшь бит әле. Мәктәпне бетерде генә. Укыйсы, үзенә һөнәр аласы бар, ди Рәис. "Бик теләсә укырсың. Мин каршы түгел" дип ышандыра ул чакта Айнурда. Рәсимә кызына урын кирәк-яраклары, кием салымын җыештыра. Мәдинә никах көнен килешеп утырган әти-әнисе белән Равиягә каршы ни гаҗәп бер сүз кайтарып әйтә алмый. Хатын кызның бәхете ираттан. Бар гаепне язмышка гына аударып булмый. Үз тормышын кырганда, үз сүзеңне тиешле урында әйтә белүдә бик кирәк. Сыңлап, бик сыңлап аңлый моны Мәдинә. Баштарак Мәдинәне укытырга уйлаган Айнур бик тиз бу фикреннән кире кайта. "Мин шулай бер кайда эшләмичә өйдә утырырмынмы" дип бик еш сорый башлаган хатынына: "Әнә, йорт тулы мал-туар. Әнәйнең аяклары авырта, шуларны карарсың. Йортта эш җитәрлек, тырышып эшләсәң" дип сүзне беткәнгә саный. Дөрес, кайнанасы Мәдинәгә авыр сүз әйтми. Айнур өйдә булмаганда күбрәк эшне үзе башкара. Улы турында да,
Әтәсе қаны. Ул да шулай құры иде, қаты құллы, син Айнурга қаршы сөйләргә бик тырышма инде, кызым, дип тә ычкындыргалый. Агрофермага эшкә урнашып, берничә ай вакыт узгач, бер көнне Айнур бик сыңарып кайтты. Ана белән килен аны көтеп, кичке ашны да ашамадылар. Сәгать телләре төнге берне сукканда, исереп кайтып кергән Айнурны танырлык түгел иде. Ирнең беренче сүзе: "Мәдинә, кая, миңа чәй китер. Ишем яна, тамагым кипте." Кайнана белән килен бер юл урыннан торалар. "Улым, бу ни хәл инде?" "Әнәй, мин сине чакырмадым. Мәдинә, кая, чәй ясап бир", дип, ир ава төне юнгыч янына китте. Эшкәне аш казанына сеңмәгәнме, укшып кысарга тотынды. Ана белән килен икәүләшеп Айнур янына килделәр. "Эй, улым, улым, шушы көннәрне күрер өчен үстердеммени мин сине. Мин бит зарплата алдым бүген. Дуслар белән шуны юдык." Мәдинә иренең буялып эштән чыккан күлмәген салдырырга дип кенә сузылган иде. Айнур селтәнеп җибәрде. "Улым!" Арага Рауия керде. Мәдинәгә дип күтәрелгән йодрык анага эләкте. Рауия "ай гына" диде дә идәнгә ауды. "Икенче тапкыр безнең арага кермәссең." Айнур юеш бит кулын сөртеп тә тормыйча, залдагы диванга барып ауды. Мәдинә кайнанасын кочаклап идәннән торгызды. Рауияның маңгае шишеп киткән, борыныннан кан саркып тора. "Әнкәй, әйдә битеңне салкын су белән юып алыйк әле. Менә күкрәк сөте имезеп үстер, үзең капмыйча ризыгың ашат. Рәтлегә кыланмый бу малай, күршеләрдән оят. Иртәгә ни йөзем белән көтү куармын? Улым кыйнады диярменме? Шул эчү белән китте бит әтәсе дә. Бер гурласын тыя алмады. Көтү дип кайгырма, әнкәй, үзем куармын. Сине сорасалар, бераз авырып тора диярмен", дип тынычландырды килен. Кайнанасын яткызгач, ирен карарга килде. Айнур гырылдап йоклый. Күлмәк изүләре шишелгән. Хатын акрын гына иренең чалбарын салдырды. Чалбар кесәсеннән берничә бөгәрләнеп беткән йөзлек белән вак-төяк акчалар кыйылды. Төн үзенең кара пәрдәсен авыл өстенә япты. Күк йөзенә сибелгән меңләгән йолдыз Мәдинәне тынычландырырга теләп, бер юлы балкып елмайдылар. Хатын икенче бүлмәдәге ара-тирә катыңгырашып алган кайнанасын барып карый. Залда диванда унаган иренең бу дөньяда гаме юк, гырылдавын белә. Мәдинә тәрәзә янына килеп, шелтәр пәрдәне тартты. Йылдызлар бигрәк якты, ай да түм түгәрәк. Минемдә нинди матур хыяллар бар иде. Шул йылдызлар кебек. Үз бәхетем өчен нишләп көрәшмәдем соң мин? Нишләп минем бәхтем дә шул ай төсле түгәрәк булмады икән? Мәдинәнең кирфекләре ирексездән дымланды. Әле бит тормыш китабының берничә бите генә язылган. Ничек язылыр ул? Хатын гаиләсенең киләчәген күз алдына да китерә алмады. Балам юк чакта әллә кирәниләргә кайтырга микән? Дус кызларым рәхәтләнеп клубка чыгадыр, бийләрдер, җырлыйлардыр. Минем кияүгә чыкканнан бирле җырлаганым булдымы соң әле? Юк бит. Күңелем нигә җырламый икән? Мәдинәнең уйлары күкрәк читлеген калтыраткан йөрәгенә төшеп чиметеп алдылар да, йылдызлы күккә карап очтылар. Көннәр төннәргә ялганып, ойларга әйләнеп яшь хатынның тормыш китабын яздылар. Китап битләрендә шатлыклы мизгелләр бик сирәк урын алды. Айнурны эчәргә ярату аркасында механиктан тәгәрәттеләр. Ир берәр ай эшсез өйдәгеләрне юкка барга талап ятты да, күрше авылдагы фермага шофер булып эшкә урнашты. Булай да коры гына сүзләр алышкан ир өйгә төннең берендә генә кайта торган булып китте. Мәдинәне бәхетсез иткән улының бу кыланмышларына Рауияның йөрәге бик әрнеде. Үз баласына, йөрәк пәрәсенә, һәр ана гел яхшылык кына теләсә дә, көннәрнең берендә Рауия иртәнге чәйне эчкәндә әйтә куйды. Мәдинә, кызым, мондый эт тормышында яшәгәнче, әти-әниең риза булса, кире үзегезгә китәсең мәллә? Мин ничек тә түзәрмен? Ул баланы мин тудырган бит.
Алла каргаган сәгатьтә туган нәрсә. Ни анага, ни хатынга ихтирам юк. Әнкәй, мин йөкле бугай. Эй, бала. Сине дә минем язмышым көтә күрәсең. Әнкәй, нигә алай дисең инде? Бәлки, Айнур да үзгәрер. Үзгәрми, балам. Нәселе белән шундый алар. Нәселе шундый. Хатынны кешегә санамый торган. Атасы да шундый иде мәрхүм. Зрә юкка да кызып китеп кыйнап ата иде. Шуны күреп үсте бит Айнур да. Кайнатам да 4 хатынга җиткән. Өйләнгән бер үлә барган. Әллә үзләре үлгән, әллә кайнатам кыйнап үтергән. Мине ирем урлап кайтты бит. Шишмәгә суга төшкән җирдән. Икенче көнне качып кайттым мин. Өйдә әтәйнең карары кырыс булды. Төшкән җиреңдә туфрак бул. Айрылып кайтырга уйламада диде. 2 көн узгач, килеп алды ир кисәгә. Яшәдем инде, туфрак булып. Әнкәй, син башка бала тапмадыңмы? Таптым, кызым. Икенчесе үле туды. Әтәгез исереп кайткач, ишемә типкән иде. Шуның зыяны тиде күрәсең. Үзе дә көзге пычракта бик сәер генә үлеп китте. Аты да янында җигүле килеш. Үзе җирдә ята. Битләре күгәргән, авызыннан күбекләр килгән. Начар нәрсә эчкәндер генә диделәр дә, артыгын тикшереп тормадылар. Братлары гына рәис кыйнаттырган аны. Үзенә каршы сүз әйткән өчен дип йөрсәләр дә, эшне зурга җибәрмәделәр. Рауя килененең башыннан сыйпап куйды. Эй, бала, сине ниләр генә көтәдер. Төпле ир булып чыкмады шул улым да. Рауя башындагы яулык очы белән күзләрен сөртеп алды. Мин үзем исән чакта аралармын сине дә. Миннән башка нишләрсең? Олай димә инде, әнкәй. Яшь бит әле син. Әле безнең балаларны рәхәтләнеп итәгеңдә үстерерсең. Шулай булсын иде дә. Сыңгарада йөрәгем бик шәнчи шул, кызым. Сезгә әйтмим генә. Айнур өчен дә борчылам, синең өчен дә. Рәтлегә йөрми бу малай. Кайнаналы киленле иртәнге чәйне эчкәч, Мәдинә районга барып килергә уйлады. Базардан азрак чәй кирәк яраклары, өс кием салымын карыйсы булыр дип юлга җыенды. Район үзәгенә автобус алара улаша узып йөри. Мәдинәнең күптән кеше арасына чыкканы булмаганга, өстенә ни кияргә дә белмәде. Хәер, кияр киеме дә әллә ни күп түгел ич. Сайланып моташасы түгел. Әнисе узган айда алып килгән итәк белән җиңел кофтасын элде дә юлга кузгалды. Район ерак түгел. 20 минутта базарда буласың. Автобустан төшеп, Мәдинә базар рәтләре буйлап китте. Монда Айнур белән берничә тапкыр килгәне бар. Тик ул чакта Айнур бөтен кирәк яракны үзе алды. Акчаны хәтта Мәдинәгә тоттырмады да. Бүген исә кайнанасы кирәгеңә тот дип биргән акчалары кешелекнең кырсагын кабартып тора. Мәдинә чәй, шикәр сатылган рәттән аз-мазлап берничә төрле печенье, чәй, конфетлар алды да балык сатыла торган рәткә борылды. Әллә көмәне балык тели идеме? Хатын үзе дә аңламады. Үтереп, тозлы селедка ашыйсы килә иде. Шул чак таныш тавышка игътибар итте. Бәрәңгең бардыр бит пешкән. Ал ысланган балык бер-икене, селедка да. Обедка сиңа гына керермен, диде таныш тавыш. Мәдинә ялгышмады. 4 кеше ашагына бер таныш түгел хатын янында ире баскан иде. Теге хатын 3 балык алгач, Айнур аңа 1 меңлек акча сузды. Әйтәм, аны ире төшкә ашарга кайтмый башлады. Менә бит, сиеркәсе бар икән. Мәдинә барып иренә дәшәргә дә, дәшмәскә дә белмәде. Дәшә калсаң, базар уртасы дип тормас, кул күтәрергә дә күп сорамас. Теге хатын чытлыкланып балык салган сетканы Айнурга тоттырды да, базардан чыгу юлына атладылар. Мәдинәдә балык кайгысы бетте. Аяклары үзләре үк хатынга буйсынмыйча, Айнур белән теге чытлык хатын артыннан иярделәр. Сөяркә Мәдинәнең нәкъ киресе иде шул. Ачык изүле юка күлмәгеннән күкрәкләре ташып тора. Җил малае хатынның күлмәген җилфердәтеп, таза шәрә аякларын күрсәтә. Дулап торган җирән чәчләре иң башларына таралган. Сөяркәнең гәүдәсе дә Мәдинәнең какча гәүдәсе кадәр икедер. Айнурны култыклап киткән әлеге чәч тәпи ирнең хатыны барын беләм икән. Айнурның машинасы базар капкасы янында ук булган.
Гашык пар машинага утырып китеп барды. Мәдинәнең теле аңкавына ябышты. Үтереп кысасы килде, башы әйләнде. Кире базарга кирип, 2 селедка алды да, кайтыр юлга тукталышка килде. Нишләргә икән? Әнкәйгә бүгенге тамашаны әйтергәме юкмы? Айнурның үзеннән сорасам. Мәдинәнең туктаусыз уйлаудан башы чатнады. Автобустан төшеп калгач та, өйгә ничек кайтып җиткәнен дә чамаларлык хәле калмаган иде. Йортка акча алып кайтмаган иренең тирән сире ачылды. Чырае аппак булып кайтып кергән киленен күргәч, Рәүя ни әйтергә дә белмәде. Кызым, ни булды? Берәр куркыныч хәл булмагандыр бит? Эй, әнкәй, диде дә Мәдинә үксеп елап җибәрде. Аның бар. Кемнең? Айнурның. Нәрсәсе бар? Сияркәсе. Бүген үз күзләрем белән базарда күрдем. Ялгышмадыңмы, балам? Юк инде, әнкәй, нишләп ялгышыйм? Миннән берничә кеше арыгына балыклар алдылар да, бергә китеп бардылар. Син шунда карап тордыңмы? Ничек йөрәгең түзде? Барып чәчен умрасың булган ул хатынның. Эх, әнкәй, мин селкенергә дә курктым, үнсез калдым. Мин шул ирдән бала көтәм бит. Эх, әнкәй, ник шул кадәр бәхетсез мине? Мәдинәнең үксеп елавы кайнананың үзәген үзде. Рәүя киленен үз кызы күк яратып өлгергән. Аның борчулары, шатлыклары белән яши башлаган иде инде. Әллә мин әйтәм, Айнурны тотып урышыйммы бүген, кызым? Син нәрсә, әнкәй? Мине кыйнатасың киләме? Тотып изәчәк бит ул. Артыннан күзәтеп йөргән дип уйлар. Юк, юк, зинһар кирәкме, әнкәй? Рәүя киленен аркасыннан кагып. Яле булмаса, чәй эчеп куй, тынычлан. Айнур өйдә юкта, бар ял итеп аланнары. Кичке ашка йорт тирәге ирне күпме көтсәләр дә, Айнур өйгә кайтмады. Бер көн, 2 көн узды. Ир күренмәде. Мәдинә иренә берничә тапкыр шылтыратып караса да, телефонны алучы булмады. Килен белән кайнана ни уйларга да белмәде. Мәдинә, балам, Айнурның өйдән бөтенләйгә чыгып китүе түгелдер бит. Әллә базар көн үзең күргән йортка барып карыйсыңмы? Булай билгесез яшәп булмый бит инде. Бүген көтеп карый инде, әнкәй, бәлки кайтыр. Әтәсе кебеккә әйләнеп бара малай, таш әтәсе. Көндәлек мәшәкатьләр белән тагын бер көн узды. Мәдинә балага узу шатлыгын иренә әйтергә ничә көн хыялланып йөрсә дә, ир күренмәде. Терлек туарны җыештырып, кичке чәйгә җыенганнар гына иде, тәрәзә каршына бер машина килеп туктады. Рәүя белән Мәдинә тәрәзәгә ташландылар. Аллага шөкер, исән дип куйды ана. Мәдинәдә дә бүген Айнурга бала көтүемне әйтәчәкмен, бәлки үзгәреп китәр дигән өмет чаткысы кабынды. 4 күз ишеккә төбәлде. Ишек ачылды. Сакал-мыегы кырылмаган Айнур керә-керешкә: "Бу йортта мине көтмиләр бугай. Каршы алучы да юк", диде. Беренче сүзне Рәүя әйтте. "Ничек көтмик, улым? Инде ничә көн көтәбез? Иртәгә милициягә хәбәр бирмәкче идек инде. Сине эзләргә." "Нинди милиция? Эштә мин, эштә. Бу йортта кем булса да эшләргә тиеш бит инде. Сезне ашатырга кирәк ич." Мәдинә стәл яныннан торып, ире янына килде. Өйдәге киеренкелекне ничек тә үзгәртәсе килеп: "Айнур, арыгансыңдыр. Әйдә юынып ал", дип, иренең иң башына кагыласы итте. Айнур хатыннан моны көтмәгән идеме, бераз аптырап калды. Каршы җавап кайтармады. Мәдинә башындагы ямьсез уйларын куарга теләп, иренә ничек тә ярарга тырышты. "Айнур, нәрсә? Айнур?" Мәдинә иренә нәкъ менә хәзер бала турында әйтәсе килеп, сүзне нәрсәдән башларга белмәде. "Я, ни әйтмәкче буласың? Кайда йөрдең? Ник кайтмадың? Кем белән идең димәкче буласыңмы?" Айнур үзенең хыянәтен үзе аңласа да, беренче үзе шулай бәйләнергә булды. "Юк, Айнур, берни дә сорамыйм. Безнең балабыз булачак. Мин йөкле бит." Айнур пышкырынып, юынып торган җиреннән күтәрелеп Мәдинәгә карады. "Иске авыздан яңа сүз. Кайчан өлгердең әле? Мин өйдә юкта."
Мәдинәнең кірфекләренә яшь тамчылары бәреп чыкты. Я, сығылма. Менә алайса, эш юк дисең, бала булгач, эш була инде. Әнәй белән икәү тик әвәләнерсез. Син шат түгелме? Белмим. Башта алып кайтып кара әле. Малай булса, бәлки шатланырмын да. Кыздан ни килгән? Кызлар, алар кеше тирлеге бит. Малай хуҗа, малай тутка, малай нәсел калдыручы. Аңладыңмы? Так что малай алып кайтырсың, яме? Ул кичне әллә ишеткән хәбәрдән, әллә ничә көн өйдә булмау өчен гафу үтенү хисләре уянудан үзен көтелмәгәнчә йомшак тотты. Әнисе һәм хатыны белән бергә матур гына утырып ашады, йорттагы хәлләрне сораштырды. Мәдинәгә күп тә кирәкми иде шул. Иренең аңа бер елмаеп карап куюы да бөтен әрнү үпкәләрне оныттыра иде. Ир яхшы булса, ямсыз хатынга да төс керә диләр бит. Иренең өйдә үзләре белән булай җайлы гына сөйләшеп утыруы Мәдинәнең йөзенә нур кундырды. Моны Рәвия дә сизеп алды. Ул күңеленнән генә балаларына тигезлек, имин тормыш теләде. Ана ачуы язгы кар, күп булса да тиз ири. Рәвиянең дә бу көннәрдә Айнурына йөрәген әрнеткән ачулары иреп юкка чыкты. Өстәл янында очып диярлек йөргән килене өчен ана йөрәге аеруча сөенде. Ана йокларга яткач та, дугалары белән бергә Аллага ялварып, Раббым, араларына мәхәббәт бир, балалары тигез мәхәббәттә тусын дип, әллә ничә кат сорады. Сагындыңмы? Айнурның шул сүзе йокы бүлмәсендәге тынлыкны уятып җибәрде. Тәрәзәдән ир белән хатынны күзәткән йолдызлар яратып күз кыстылар. Айнур көчле куллары белән Мәдинәне үзенә таба тартты. Мәдинәнең күптән наз күрмәгән тәне дерелдәп куйды. Я, калтыранма. Хатынымдыр иш син минем. Бала турындагы хәбәрең точнымы? Шигең булса, иртәгә районга утырта китәм. Кирип чыгарсың. Акушерка Василия апа карады бит инде. Нигә районга йөргә? Малай, только малай табасың. Миңа кыз кирәк түгел. Аллам кемне бирә бит инде, Айнур. Аллаңа да әйт, ирем малай сорый диген. Иренең назлауына күнеп ятса да, Мәдинәнең күз алдыннан теге зур күкрәкле хатын китмәде. Иреннән бер сорарга да уйлаган иде дә. Бу матур төннең ямен җибәрәсе килмәде. Бу җылы төннең якты уйларының озаккарак сузылуын теләде. Ир белән хатынның суына башлаган мөнәсәбәтләрен бәйләгән түшәккә рәхмәт әйтеп, Мәдинә беренче тәш тавышы белән үк торып, Айнурга иртәнге аш әзерләде. Ирен үзе уятып, сөлгесен беләгенә тотып, карап юындырды. Улы белән киленен бергә калдырырга тырышып, көтүне дә Рәвия үзе куды. Газиз пәрәң өчен ни генә эшләмисең. Айнур ашап эчкәч, эшкә киткәндә, караны, малайга минем турыда гел яхшы нәрсәләр генә сөйлә дип, хатынына күз кысты. Соң әле ул тумаганда бит, Айнур. Тугач соң була, син аңа кырсагыңда чакта сөйлә. Мәдинә иренә ярату катыш моңланып карады. Син тагын озакка югалма инде, Айнур, яме? Я, эштә ничек туры килә инде? Айнурны заткач та, киченнән иргә ияреп кайткан җылылык тәрәзә төпләрендәге гөлләрнең купшы чәчәкләрендә тирбәлде. Әллә бала турындагы хәбәр, әллә башка уймы? Айнур һәр көнне өйгә кайта башлады. Өйдәге хатыннар моны яхшыга юрап, Айнур аяк астында туфрак булдылар. Ир әлбәттә йортта үзен чын хуҗаларча тотты. Терлек туарга азыгын да хәзерләде. Иске капканы да яңасы белән алыштырды. Өйдә тормыш шулай көйле генә барганда, көтмәгәндә булган фаҗига йортның нурын алды. Бар да шул үгез аркасында. Сугымга дип асраган ике үгезнең берсе хатын-кызны бик яратмый торган булып чыкты. Сарайга Рәвия белән Мәдинә азык бирергә керсә, күзләре кызара, пышкыра башлый. Ал аяклары белән сарай идәнен бар көченә тырнап, үкерергә тотына. Кайнана белән килен азык салганда гел икәү бергә карыйлар. Рәвия сәнәк белән үгезне куркытып торса, Мәдинә чиләк белән суын шундагы казанга сала, онын сибә, печәнен бушата.
Мәдинәнең корсагы шактый җәелә башлагач, кайнана ул бу булмасын дип, киленен үгезгә азык салырга кертми башлады. Аллам сакласын. Икесендә харап итәр бу моряк дигән уйлардан үзе дә вакыт-вакыт куркып китә иде. Көтү кайтканчы, кичке ашны өлгертим дип тукмаш кисеп торган хатын үгез үкергән тавышка ишек алдына чыкты. Сарай ягыннан авыр ыңгырашкан тавышка барса, ни күзе белән күрсен? Кайнанасы кан эчендә идәндә ята. Үгез аның сайын мөгезләре белән Рауяны өскә күтәрмәкче булып әвәли. Морякның күзләрендә, мөгезләрендә, борынында кан баскан. Мәдинә нишләргә белмичә кычкырып урамга атылды. Күршеләре Илгиз яңа гына трактор белән кайтып туктаган иде. Илгиз, анда моряк, әнкәйне үтерә, тизрәк дип үкседе хатын. Илгиз улы белән калын саплы сәнәкләр күтәреп килеп кергәндә, үгез инде ярсуыннан туктаган, Рауяның дә тавыш тыны ишетелмиде. Морякның мөгезләренә бау ыргак белән эләктереп, сарайдан алып чыктылар. Мәдинә үзе өчен üzелеп торган кайнанасына килеп сарылды. Әнкәй, әнкәй җаным. Рауяның бит куллары канга укмашкан. Күлмәк белән йон кофтасы әллә ничә җиреннән теткәләнеп беткән. Күлмәк йыртыгыннан тәнендәге кайызланган җәрәхәтләре күренеп тора. Әнкәй җаным, никләр генә кирдең син моряк янына? Эх, әнкәй. Илгиз Рауяны күтәреп өйгә кертте. Ашыгыч ярдәмгә шалтыратырга кирәк. Бәлки әле тәне җылы бит, йөрәк эшләп китәр. Мәдинә кулына телефонын алды. Ире номерын җыйды. Айнур, Айнур, әнкәй, моряк, тиз. Айнур Мәдинә сүзләреннән берни аңламыйча торганда, Мәдинәнең телефонын Илгиз алып үзе сөйләште. Ярты сәгатьтән Айнур да ашыгыч ярдәм машинасы да йорт каршына килеп туктады. Табиб Рауяның пульсын, йөрәген тыңлап карагач та, апага инде безнең ярдәм кирәк түгел. Шулай да без аны үзебез белән алып китәрбез. Ярмыйча булмас диде. Икенче көнне Рауяны соңгы юлга, морякны ит комбинатына озаттылар. Әнисен күмеп кайткан кичне Айнур үз-үзен белештермичә эчте дә эчте. Син, Мәдинә, безнең өйгә бәхетсезлек алып килдең. Әнәй дә синең аркада гына үлде. Айнур, син ни сөйлисең? Минем ни гаебем бар синең алда? Әнкәйне дә үз әнием кебек яраттым. Йөкле булсам да өйдәге бар эшне эшләргә тырыштым. Мәдинәнең кирфекләреннән эре яшь тамчылары бите буйлап агып төште. Ул аларны сөртмәде дә. Карынында йөрткән баласы да юаныч була алмады бу минутларда. Эй, газизем, нинди көннәр көтә икән безне бу йортта? Син әтиең белән әниең мәхәббәтен тоеп яши алырсыңмы? Мин сиңа туйганчы балам, күңел канатым дип әйтә алырмынмы? Мәдинәнең туктаусыз уйлардан башы әйләнеп китте. Күңеле булганды. Йөрәк астында йөрткән нәни зат үзенең дә бу хәлләргә борчылуын сиздереп, каты итеп тибеп куйды да киндек тирәли әйләнде. Мәдинә көннән-көн корсактагы баласының үзгәрешләрен тоя башлады. Моряк тавышын ишеткәч тә чыккан булсаң, әнәй исән калган булыр иде. Син бит миңа әнәйне алыштыра алмыйсың инде. Әнәйләр бер генә була ул. Хатыннарны көн сайын да алыштырып була. Әнәйне кайтара аласыңмы син миңа? Юк! Кит син бездән, кит! Айнур! Нәрсә Айнур? Яратмыйм мин сине. Так, өйдәге хезмәтче кирәккәнгә генә өйләндем мин сиңа, бел шуны. Ишеткән сүзләрдән, төссез карашлардан Мәдинәнең үзәге өзелде. Нишләргә? Йөкле килеш әти-әнисе янына кайтып утыргамы? Алар аңлар да, авылдашлар, дус кызлар ни уйлар? Аның уйларын баласы сизгән сыман, күкрәк астына ук Нарасыйның башы бүлтәеп чыкты. Хатын куркып китте. Әйтерсеңлә, сабый тумас борын әтисенең авыр сүзләренә каршы торырга маташа. Айнур хатынына күтәрелеп карамый гына аның күңелен игәде дә игәде. Мәдинәнең булай да мәхшәр тормышы тагын да катлауланып, тормыш тоташ бер җәһәннәмгә әйләнде.
Өйдә никадәр күңел җылысын биреп әзерләгән ризык та тамактан үтмәс булды. Айнур әнисе үлгәч, өйгә көн сайын кайтып йөрсә дә, ир белән хатын өстәл артына бергә утырсалар да, сөйләшми генә ашый торганга әйләнеп киттеләр. Айнур гына ара-тирә үзенең киемнәрен сорап сүз кушкалады. Мәдинәнең бала табар көннәре якынлашкан сайын, ир искәртә килде. Кыз табарга уйламада, малай гына алып кайтасың өйгә. Хатынның тулгагы башланган кичне Айнур өйдә кунмады. Мәдинә ирен көтеп арыгач, Индияләргә керергә булды. Индия аңа үз туганы кебек, сер дә сыйдыра, кирәк чакта булыша да. Мәдинәне кайнатасының сеңлесе генә юратып бетермәде. Көнләште ул аңардан. Рәүя белән авызга авыз аңлашып яшәүләреннән көнләште. Җае туры килгән сайын икесен дә чагарга гына тора иде. Төнге 10-да Мәдинә кыз тапты. Күз кабакларын чак-чак күтәреп, баласына карады. Акушерка баланы кулларында сикертеп: "Менә әни, мин тудым. Я, син миңа исем табып куйган идеңме? Мин бик матур тәти кыз. Исемне дә тәтине куш, әнием, яме?" дип сабыйларча бер катлылык белән бала булып сөйләште. Мәдинә: "Я, колагына әйтәбезме исемен бу матур качымның?" Мәдинә күңел түрендә йөрткән исемне атады. Чәчәк. Бик килешле исем сайлагансыз. Әтисе кулыннан төшермәс бу бетерчекне. Мәдинә эчендә ут казаны дөрләп кайнаса да, акушеркага артыгын әйтмәде. Бары "Шулай" дип кенә куйды. Мәдинә иртән күкрәкләр авыртып уянды. Алар сөт белән тулган иде. Ишектә балаларны әниләренә имезергә ташучы акушерка күренде. "Я, әнием, минем мәммә ашыйсым килә. Мине көттеңме?" дип тере йомгакны Мәдинәгә тоттырды да, акушерка палатадан чыгып китте. "Кызым, матурым минем." Хатын авызын мелт-мелт китереп торучы бу матур йомгакны кочагына кысты. "Я, әтиебезгә ни дибез инде хәзер? Безне өйгә дә кертмәсә ни эшләрбез? Кертер. Мине күргәч яратыр да кертер дисеңме?" Баласын имезгәч, Мәдинә иренә шалтыратып карады. Телефон җавап бирмәде. Аптыраган хатын күршесе Индия номерын җыйды. "Алло, Индия җаным, бу мин идем әле, Мәдинә." "Мәдинә, я, ничек син анда? Кытылдыңмы? Кем?" диде трубкадагы тавыш. Кыз таптым, Индия. Миңа нишләргә?" "Ничек инде нишләргә? Матур итеп имез кызыңны. Яхшы уйлар гына уйла. Айнур беләме?" "Алмый телефонын. Шалтыратып карадым. Өйдә ул, машинасы капка төбендә күренде. Хәзер киреп әйтәм." Индия күршләренә кергәндә, ир сарайда терлекләр карый иде. "Ни хәл, күрше?" "Ярый. Нәрсә таң тишегеннән хәл сорашып йөргән буласың?" "Кызың бар. Әле генә Мәдинә белән сөйләштем. Колак сөенче салырга кирдем. Сөенчегә бер пар матур чиләк алып биресең, ярыймы?" Айнур Индиягә күтәрелеп карады да, көрсенеп: "Берни юк сиңа. Мин аңа кыз табарга кушмадым", диде. "Ярар, чәпшемә. Кичә пешергән 3 почмакларым мантыем тора. Төреп җыеп бирәм. Бар, илтеп кил хатыныңа. Син дә бармагач, аның хәлен кем белер?" "Ярар." 6нчы көнне инде кендеге кибеп төшкән, әнисен бик елап аптыратмый торган чәчәкне Айнур килеп алмый хәле булмады. Акушерка төрелгән кызчыкны Мәдинәгә түгел, нәкъ менә Айнурга тоттырды да: "Кара аны. Бу атнада туган иң матур кыз иде чәчәк. Йылатма, яхшы кара", дип өстәде. Айнур ләм-мим каршы сүз әйтмәде. Күзләрен шилт-шилт йомгалап, авызына каптырган имезлекне тәмле итеп суыручы бу җан иясе аныкы бит. Чәчәк ир белән хатын арасына азрак җылылык сирпеде. Кич җитүгә баланы бергәләп яндырдылар. Мәдинә аш-су белән кайнашкан арада Айнур кызы тавыш бирүгә кулларына ала торган булып китте. Малай дип авыз суы кырытса да, ир тынычлана төште. Яшь бит әле Мәдинә. Алып кайтыр малай да.
Көннәр бер-бер артлы уза торды. Шәшәк ашауга батыр булгангамы, бик тиз тәпи дә китте. 7 айдан өйне пыр китереп әйләнә, кулларын шәбәкли башлады. Теле дә әттә дип ачылды. Ир акрынлап балага ияләнде, өйгә сыңарып кайтулары сирәгәйде. Йортка бәхет керәм дип торганда гына, тәрәзәләрне кабат хыянәт җилләре какты. Район үзәгендәге Римманың Айнурны ничек тә кулдан ычкындырасы килмәде. Хыянәт чабуыңа бер ябыштымы, сирәлә инде ул. Күпме бәхетле гаиләләрнең ямен җибәреп, балаларны ятим калдыра, яшәүнең тәмен җибәрә. Шәшәккә 1 яшь туласы көн иде ул. Айнур төшкә аш вакытында базар янындагы киемнәр кибетенә керде. Кызына матур күлмәк аласы килә иде. Көтмәгәндә генә кибеттә Римма белән очраштылар. Хатын иргә күлмәк сойлашкан, киңәш биргән булды да: "Кара әле, Айнур, әйдә кызыңның туган көне хөрмәтенә чәй ичеп чык. Син ярата торган виски да бар. Я, әйдә инде. Әле вакытың бар бит. Эшкә өлгерәсең", дип мәче сыман сырпаланды хатын. Виски гына булмады ул көнне. Айнур төшкә аш вакыты узганында онытты. Шәшәккә дип алган күлмәк караватта гашыйклар аяк астында изелде. Мәдинә өстәл әзерләп ирен күпме генә көтсә дә, Айнур күренмәде. Шул көннән башлап ир 2 хатын арасында бәргәләнде. Берсе Айнурның йортын алып бара, өс башын карый, баласын үстерә. Икенчесе кыйшык-мыйшык уйный. Римма яныннан чыккан сайын ирне алыштырып куйган шикелле була. Өйдә Шәшәккә дә, Мәдинәгә дә көн юк. Римма әллә алыштырып җибәрә инде ирне. Айнурның күзләре дә сүзә торган үгезнеке төсле калайланып, кызарып китә. Соңгы арада куллары уйнарга гына тора. Ни эләксә, шуның белән кундырга астарып китте. Мәдинәнең гомере үзеләсе көнне дә ир аякларында шак-шак басып кайтып керде. Кулында эчеп бетерелмәгән виски шешәсе. "Айнур, я куй әле шул шешәне дә. Тәмләп утырып ашыйк. Кыстыбый пешердем", диде хатыны. Иргә кабынып китәргә күп тә кирәкми иде. "Әле син миңа акыл сатасыңмы? Менә, идәннән җыеп ашарсың кыстыбыеңны", дип өстәл өстендәге тәлинкәгә өеп куйган ризыкны идәнгә сыпырып төшерде. Әтисенең бу кыяфәтеннән куркып, Шәшәк Мәдинәгә килеп сарылды. Айнур ни эшләгәнен белмичә, кызын Мәдинәдән йолкып алып читкә ыргытты да, хатынының баш түбәсенә җыеп куйган чәчен яулыгы ние белән учына йомарлап, кухня шкафына таба төртте. Син минем бөтен тормышымны җимердең. Әннәйне үтердең. Ник китмисең син, ә?" Мәдинә иренең кулыннан ычкынырга тырышып караса да булдыра алмады. Шәшәк кенә кычкырып елап, әтисенең аягына килеп сарылды. "Тимә, нигә? Әни әйбәт, син исерек." Ирне кызының сүзләре тагы да ярсытты. Бер кулындагы виски шешәсеннән соң тамчысын гылт-гылт итеп чимерде дә, шешәне чүп чиләгенә ыргытты. Шүрлектә күзләренә чалынган тукмакны алып, Мәдинәнең чигәсенә сугып җибәрде. Хатын идәнгә ауды. "Әнием", дип өзгәләнеп, Шәшәк идәндә хушсыз яткан Мәдинәнең битләреннән үпте. "Әшәккә, әти, яратмыйм. Ул сине йолата, яратмыйм." Айнур үзе кылган итлектәнме, әллә исерек тәненә һава җитмәүдәнме, ишек алдына чыгып китте. Капка төбе өй эче тулы халык. Мәдинәнең вакытсыз өзелгән гомеренең сәбәпләрен күпләр белсә дә дәшми. Сеңлесенең баш очында сулыгып елаучы Хәлисәне юатып тынычландыручы Индиянең дә үзе белгән, күргән хәлләрне мәеткә хөрмәт йөзеннән булса да гайбәт итеп сөйлисе килми. Мәдинәне өйдән алып чыгып барганда, ишек төбенә йөгереп килүче Шәшәк озатырга килүчеләрне айнытып җибәрде. "Әнием, китмә, әнием. Мин таптым теге әшәке тукмакны. Ул сиңа башка тимәс. Менә аңа", дип кулындагы канлы тукмакны идәнгә куеп таптарга тотынды. Кылашаны алдан тотып баручы Айнурның йөзе көл төсле күгәреп китте. Озата чыгучылар аптырашып, бер-берсенә карадылар. Шәшәк үксеп елауыннан туктамады. Аның сайын кабатлады. "Әнием, китмә. Мин ул кәкәй тукмакны үтерәм. Ул әшәке тукмак сарайда качып яткан.
Сер капчыгы шишелде. Бүлмәдәге хатын-кызлар шыш-пыш килеп алдылар. Халисә сеңлесенең үлеменә сәбәпче булган канлы тукмакны чәчәк кулыннан алды да сабыйны куенына кысты. Укыды Алсу Каюмова.